Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Карның аклыгы, кышның салкыны һәр барчабызга күтәренке кәеф алып килсен. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезгә уңышлы көннәр теләп, хәерле сәгатьтә туры эфирда тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген 16 декабрь, чәршәмбе көн. Димәк, яңа елга нибарысы 15 көн калып бара. Декабрь азагында бар да бәйрәм ыгы-зыгысында кайный. Якыннарыбызга, туган-тумачаларга бүләкләр алабыз. Instagram челтәренең актив кулланучылары да узып баручы елга нәтиҗәләр ясый. Бу турыда тулырак хәбәрчебез Алия Галиуллина сөйләп китәр. Хәерле көн. Йылдызлы Instagram сезнең белән. Авыл хуҗалыгы ярминкәсендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов үзе булып кайткан. Бу инде ил башлыгының халкы өчен янып яшәвен тагын бер кат исбатлый. Бер сәхнәдә күпме талант, Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы күңелләрдә якты, нурлы истәлекләр калдырды. 30 номинация арасында иң кадерлесе Татарстан легендасы, шушы алтын йылдызның лаеклы хуҗасы, җырчы, композитор, Россиянең ат казанган хезмәткәре, Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе Мәсгуд Имашев булды. Катнашучыларга да иң изге теләкләрем, бүгенге концерт шикелле концертлар кабатлансын. Сәхнәдәге йылдызлардан тыш шәһәр эсләренә дә гүя күктән йылдызлар төшеп кунаклаган. Матур утлар, җем-җем килеп янган бизәкләр күзләрне сөендерә. Әкият янәшәдә генә, тылсымлы мөгъҗизадан сыкланмый мөмкин түгел. Күз явын алырдай матурлыкны кыш айларында бигрәк тә бәйрәм алдыннан табын түрләрендә дә еш күрергә мөмкин. Киләсе йылдызлы Instagram сәхифәләрендә мин Алия сезнең белән очрашуны түземсезлек белән көтеп калам. Әле яңа гына безгә килеп кушылган тамашачыларыбызга хәерле матур көн теләп калабыз. Тиздән ишекләрне кагачак яңа ел бәйрәмнәре җитүен һәркем зур түземсезлек белән көтәдер. Әлеге сихри мәлдә балалар да, улылар да чын күңелдән мөгъҗизага ышана. Арабызда мөгъҗизага ышанмаучылар булса, һичшиксез, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә куелачак Мендәр әкияте спектакленә барырга кирәк. Премьера 23-ннән алып 30 декабрь көннәрендә Камал театрының кече сәхнәсендә уйналачак. Бүгенге тапшыруда без бу спектакльдә Мамыкҗан ролен башкарачак Ирек Кашапов белән әңгәмә кырырбыз. Ирек әфәнде, исәнмесез? Хәерле матур көннәр сезгә. Хәерле көн, Айзилә. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Менә бу камерага карап сөйләсәгез була. Сез бүген безнең студиябызга бик мөһим йомыш белән килдегез. Беренче чиратта әлбәттә Мендәр әкияте спектакленә безнең тамашачыларыбызны чакырырга тиешсез һәм инде аларны мөгъҗиза барлыгына ышандыру. Сез әзерме? Әзер. Менә ни өчен безнең тамашачыларыбыз әлеге спектакльне күрергә тиеш? Сезнең фикерегез? Әлеге спектакль Мендәр әкияте дип атала. Biz аны махсус шушы яңа ел бәйрәме алдыннан әзерлибез. Инде октябрь аеннан алып, инде бөтен яшьләребез, театрдагы яшьләребез шушы эшкә алындык. Аны сәхнәгә куя Рамил Гараев, ул безнең яшь режиссерыбыз. Эш дәвам итә. Монда бик кызык безнең образлар, персонажлар, алар барсы да мендәрләр. Мендәрләр. Арасында бер кыз бар, Камилә, ул аллергия белән чирли. Һәм без уянып китәбез дә, карыйбыз, безнең арада безгә ошамаган ниндидер мендәр. Килеп чыга да, менә минем нәрсәдер коела ди. Бу бит ниндидер, мис карыйм да, ниндидер ярма бит бу. Анда безнең мамык ахыл. Бу бит гречка, карабодай ди. Әнигә миндә карабодай сездә мамык. Шуннан соң ачыклана, Камилә дигән кыз аллергия белән чирли икән. Шуңа махсус шушы балалар бакчасы заведующий дигәнне сатып алган кемнәргә кирәк мендәрләр.
Димәк, буда безнең инде яшьләр генә уйнаячак, минем аңлавымча. Яшьләр генә уйный. Һәм режиссер да әле бик яшь Рамил Гәрәев, дөрес бит? Рамил Гараев. Рамил Гараев инде аңа кадәр дә Мин ана дигән спектакльне куйды. Һавалы биюләр, ишекләр һәм менә киләсе спектакль Мендәр әкияте. Әкият бик кызык булыр ашаган. Чөнки анда безнең җырларда, биюләрдә бар. Төрле акробатический анда хәрәкәтләрдә эшлибез без. Үскәдә менә без трослар белән бер-беребез белән поддержкалар дип әйтик инде, баланслар ясыйбыз. Җырлы биюле спектакль балалар өчен бик күңелле булыр дип өметләнәбез. Бик кызык булыр. Шуннан соң бит әле безнең спектакль биткәч, Файда театрының файсында Кыш бабай белән ар кызы көтәчәк. Шулай ук төрле персонажлар чыршы янда җитәкләшеп хороводта йөрергә була. Бик кызык булачак. Һәм минем кулымда да әлеге спектакльгә чакыру билеты бар. 2 кешелек чакыру билеты һәм ул 29 декабрь көне узачак Мендәр әкияте спектакленә чакыру. Беләсезме, менә хөрмәтле тамашачылар, без әле генә Ирек белән сөйләштек тә, уйладык та, яңа ел булгачтын бит инде бүләк бирү каралган. Сорау биреп тормаска булдык. Менә кем дә кем шушы мизгелләрдә безнең редакциябызга шалтырата һәм инде безне матур итеп яңа ел белән котлап китә, шул кешегә без әлеге билетны тапшырачакбыз. Шуңа күрә тәвәккәллегез, тизрәк безгә шалтыратыгыз. Беренче булып шалтыраткан кеше шушы билетны бездән алачак. Рәхим итегез. Менә белүемчә, бу спектакль Мендәр әкияте ул инде Алдас Жанайдаров исемле рус казак язучысының иҗат җимеше һәм оригиналда ул Душа подушки дип атала. Моннан бер 7-8 ел элек инде ул сәхнәләштерелгән булган. Менә сез шушы примерно әзерләгәндә әлеге спектакльгә, ягъни оригиналга таяндыгызмы? Оригиналны без үзебез күрмәдек. Без аны Рамилнең безгә күрсәтмәве дөрес булгандыр бәлки. Ул аны үзе караган. Бәлки таянгандыр да, ну әйтергә кирәк, үзенең чалымнарын керткәндер. Шулайдыр. Инде без аны караган булсак, инде без нәкъ шул спектакльгә таянып эшләгән булыбрак шар иде. Аны күрмәвебезгә яхшырак булгандыр дип уйлыйм. Инде сез әйтеп киттегез, бу спектакльдә сез Мамыкҗан ролен башкарачаксыз, бу Мендәр, әйеме? Бу Мендәр иң зур Мендәрләрнең берсе. Сез? Иң зур габарит буенча да әйтик, һәм зурлык буенча да минем шундый зур киемем шакмак. Мендәр нинди герой ул? Мамыкҗан иң күп төшләр күрүче. Араларында. Инде ул төшләрне ул һәр көн сөйли, күргән сайын. Әйтик, менә бала ятып җыклый Мендәргә, бала күргән төшне ул да күрә. Һәм башка Мендәрләр шулай күрә. Күрүчесе Мамыкҗан. Ул 494 төш күргән. Иң күбе. Тиздән юбилей ди. Менә картайгач үзенең күргән төшләремне мемуарлар язачакмын ди. Зур бер китапка язып куячакмын дип әйтә ул анда. Ирек Ашапов өчен менә мондый йомшак рольләр якынмы? Йомшак рольләр, йомшак роль дигәч, аның менә әйтик, йомшак рольнең кырыс якларын эзләргә кирәк әзрәк. Теге ничек язылган йомшак роль дип кенә аңа таянырга ярамый. Аның бары кешедә бит төрлечә була, үзгәрүчән бит. Шуңа күрә әйтик, менә явыз булса, аның ничек якларын эзләргә кирәк, яхшы якларын. Шунда гына образ, төгәл персонаж ачыла. Без инде алда әйтеп киттек, менә бу спектакльне караган кеше могҗизага ышана башлаячак дип, әйеме, менә ышана башладым сезнең сөйләвегез буенча. Үзегез сез ышанасызмы могҗизаларга? Ышанам. Чөнки тормышыгызда булдымы андый очраклар? Булды, менә нидер, тик менә урысча әйтәм, знаклар булганы бар. Төштә күрәм мин кайбер чакта. Төштә хәтта нәрсә буласын да күргәне бар. Менә шундый менә тотап калам кайбер чакта. Хәтта ишектән кемнең керәсен дә белә. Менә шундый чаклар да була. Ул сирәк, но ниндидер могҗизалар, әйтик, күп кенә менә урамда йөрисең инде, балалар урамнарда могҗизалар. Ул бит менә балаларны бәйрәм итүләрен күрү, ул бит үзе зур могҗиза.
Ала кардан шулар, әйтик менә авылларда күбрәк без үскәндә шулай иде. Без кызур, теге таулар ясап, вызлар ясап анда сулар сибеп эшләнгән. Балачак бик күңелле бит ул. Менә хәзер дә балалар шулай күбрәк ялыйсыннар иде. Әйтик. Без әле Instagram, безнең инде йолдызлы Instagram барганда синең белән сөйләшеп тә утырдык. Телефонны унутып калдырсаң, күпкә рәхәт. Instagram. Эшкә барганда телефоныгызны онытсагыз, күпкә рәхәт, беркем борчымый, карамыйсың да, ул Instagramнарга да кирмисең. Узып баручы ел сезнең тормышыгызда нинди роль уйнады ирек? Узган. Менә инде теге пандемия турында, аның теге авыр яклары турында сөйләмик, әмма плюс якларын эзләсәк. Плюс яклары. Әйтик менә безнең премьерда чыкты өйләнәм спектакль, ул бик кызык булып чыкты ул. Мен анда ничектер сөйләп китсәм ярыймы? Анда минем апамны кияүгә бирә кирәк. Булар инде икесе дә бик укымышлы кешеләр. Әтисе моны апаң кияүгә чыкмыйча мин сине өйләндермим ди. Рөхсәтсез өйләнсәң, бер тиңсез куып чыгарачак дип әйтә. Шуңа күрә апаны тизрәк өйләндерергә кирәк. Анда персонаж редакциядә эшли ул. Безнең Фәннур ул инде үзенә булачак хатын Забири. Шуңа төрле очрашуларга килә. Шулай менә Instagram, интернет челтәре аша танышып, шундый очрашуларга йөри. Менә шулай бездә сагынырсызмы? Премьерасы булды. Һәм Хушавылым. Хушавылымның тагын әле дәвамы көтелә, Хыял дигән. Ул дәвам булачак. Спектакль ул инде февраль аенда чыга. Димәк, премьера артыннан премьера, әлбәттә инде 2021 елда да шундый уңышлы булсын сезнең тормышыгызда, Ирек әфәнде. Менә безгә әле генә әйттеләр, безнең инде менә бик күп кешеләр шалтыраткан, әлбәттә Мендәр әкияте спектакльләр бик тә барасылары килә икән, һәм беренче булып Рузилә ханым шалтыраткан безгә, һәм инде шушы матур билетны без аңа бүләк итәбез. Шулай ук инде икенче булып шалтыраткан София ханымга да без үзебезнең сәламнарыбызны юллыйбыз, шулай Ирек әфәнде. Сезгә әлбәттә уңышлар теләп калабыз. Бик рәхмәт безнең шушы иртәбезне матурлаганыгыз өчен. Сезгә рәхмәт Азилә. Сау булыгыз, сау булыгыз. Без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең игътибарга мәдәни афиша тәкъдим итәбез. 16-сыннан алып 20 декабрь көннәрендә Казанда Моң театраль мәйданчыгында Әлиф иҗат берләшмәсе фестивале узачак. Программада тамашачы яратып өлгергән Әлиф, Һава, Өтүкән спектакльләре, Әллүки операсы, Ярату, Саксык перформансы тәкъдим ителәчәк. 21-ннән алып 29 декабрь көннәрендә Абдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры сабыйларны Тылсым бикә спектакленә чакыра. Интермедиа, Кыш бабай һәм кар кызыннан күңел ачу программасы, әкият геройлары белән файда уеннар, татлы сюрпризлар, заманча музыка һәм әлбәттә Кариев театрының кызыклы спектакль сезне көтә. Яңа елга шәп бүләк. Казан шәһәренең 5-нче номерлы балалар музыка мәктәбендә орган бүлеге ачылды. Үзенең яңрашы белән ул зур концертлар залындагы органнан бердә калышмый. Бай тембрлы уен коралының тавышын хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов та тыңлап кайтты. Әле күптән түгел генә үзенең юбилеен билгеләп үткән Казан шәһәренең 5-нче номерлы балалар музыка мәктәбенең тарихы бик бай. Мәктәп 2020 елда 75 еллыгын билгеләп үтте. Шушы дәвердә шын мәгънәсендәге тарихи истәлекләргә бай әлеге махсус белем бирү учреждениесеннән Татарстан Республикасының йөзек кашы булырдай матур талантлы шәхесләр үсеп чыкты. Кайбер исемнәрне генә әйтеп үтсәк тә, әлеге мәктәпнең данын күз алдына китерү авыр булмас. Татарстанның халык артисты, виртуоз музыкант Рәшит Мустафин, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, хор дирижеры педагог Әлфия Жаббарова, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе профессор Адилә Игламова, Татарстанның халык артисты Юзефина Сокольская, композитор Илһам Байтирәк, Татарстанның атказанган артисты Айгөл Бариева һәм күп санлы музыка белгечләре, данлыклы педагоглар, дөнья күләм танылу алган музыкантлар. Одна из старейших в городе. Безнең мәктәп бинасы 1945 елда ук төзелгән, ә мәктәп буларак 1962 елда эшли башлаган. 2016 ел безнең өчен бик уңышлы ел булды. Мәктәбебезгә иганәчеләр ярдәме белән ремонт ясалды. Шуңа да бүгенге көндә матур якты бинада балаларга белем бирәбез. Әйтергә кирәк, беренче күрүдә үк мин бу музыка мәктәбенә гашыйк булдым, чөнки ул шундый матур,
менә килеп кергәндә үк ишек алдында анда клавиатура, һәм мин аны күргәч тә ничектер шулай гаҗәпләндем дип әйтим микән, чөнки менә Казанда мондый музыка мәктәпләр юк диярлек. Ул шул кадәр уйланылган, аның менә шушы бизәлеше бала монда килеп керүгә үк ниндидер сихри дөньяга эләккән кебек була. Ул кызыксына, ул инде бөтенләй башка ниндидер хисләр белән укый. Чөнки менә бала килсә, әгәр дә гади ниндидер бер кабинетка килсә, килеп утырса, аның кәйфе бәлки алай булмас иде. Ә менә шушындай матур музыка мәктәбендә балаларның укыйсы килеп кенә тора дип уйлыйм мин. Чөнки үзем дә монда шундый күтәренке кәйф белән киләм. Эш көне минем иртән торгач та ниндидер бер идеядан башлана, чөнки балаларга музыка дөньясын ачыр өчен үзем өчен ниндидер шундый кызыклы караш табам мин шушы темага, чөнки балаларга кызык булырга тиеш. Ниндидер бер әкиятме ул, ниндидер кызыклы фактлармы ул, ниндидер үземнең яңа карашмы шушы темага. Башта үзем өчен уйлап табам шушы кызыклы әйберне, аннан соң инде балаларга җиткерәм. У нас обучается 502 ребенка на сегодняшний день. Они учатся на 7 музыкальных отделениях. Бүгенге көндә мәктәптә 502 бала белем ала, 7 музыкаль бүлек эшләп килә. Хореография һәм сәнгать бүлекләрен дә ачып җибәргәч, балалар сәнгать мәктәбенә охшап калдык. Барлык бүлекләр дә музыка уен кораллары белән тәэмин ителде. Бер рояль, 32 пианино, 10 баян, бер концерт аккордеоны һәм горурлыгыбыз булган орган бүләк иттеләр. Әлеге уен коралы булгач, орган бүлеген дә ачып җибәрдек. Безнең өчен шундый музыка уен коралының булуы югары дәрәҗә. Әйе, күптән түгел генә мәктәбебезгә орган бүләк иттеләр. Әлбәттә, бу уен коралының булуы укучылар өчен тагын да зур мөмкинчелек ачты. Мондый орган Татарстанда бүтән бер җирдә дә юк. Үзенең яңгырашы белән ул зур концертлар залындагы органнан бер дә калышмый. Әлеге уен коралында 16 гасырдан алып бүгенге көн композиторлары әсәрләрен дә уйнап була. Юкка гына бит органны барлык музыка уен коралларының короле дип атамаганнар. Әйтеп үтәргә кирәктер, уйнарга өйрәнер өчен орган аерым игътибарны сорый торган музыка уен коралы. Ул фортепианодан уйнау үзенчәлеге һәм тавыш мөмкинлеге ягыннан аерылып тора. Һәр укытучы балаларны өйрәткән вакытта үзе дә күп әйберләрне искә төшерә, үз укытучылары биргән белемне яңадан кабатлап ала, үзе аша үткәреп яшь буынга җиткерә. Шуңа да укучының үсеше, уңышлары укытучыга кадерле була. Кайбер вакытта шаккатып куясың, бер бала берничә төрле уен коралында уйнарга өйрәнә һәм һәрберсендә дә оста булуын дәлилли. Без барлык музыка сөюче тамашачыларыбыз исеменнән әлеге мәктәп коллективына бары тик иҗади уңышлар гына телибез.
Яңа көнне елмайып каршы алып, жан җылыбызны туганнарга, якын кешеләребезгә, дусларга, күршеләребезгә кызганмыйча таратып, дөнья мәшәкатенә үртәлмичә генә, һәрбер эштән тәм табып, булганына шөкер итеп яшик. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.